Россия тәмнәре төбәк туклану продуктлары брендлары конкурсына илнең 79 субъектыннан 500ләп бренд тәкъдим ителгән. Бәйгедә Татарстаннан гына да 22 бренд катнашкан. Алар арасында безнең районнан Агролидер авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы да бар. Алар Россия тәмнәре конкурсына татарның милли ризыгы каклаган каз тәкъдим итте. 30 меңгә кадәр халык яшәгән территориялар арасында Мөслимнең каклаган татар казы беренче урынны яулады. Татарның коклан казын күбрәк татар башкорт халкы ашый бит инде аны. Шулык җитештерүчеләр дә шулар. Бу Поволжьеда алалар аны, но Россиянең бүтән төбәкләрендә бик белеп бетермәйләр. Менә бу конкурста катнашуыбыз аркасында күпләр кызыксына башлады. Миңа менә шалтыраталар бүтән өлкәләрдән кешеләр каяндыр телефонны табып. Кокланган каз белән кокланган казга кызыксынуны артты. Райондашлар хәтерлидер. Кошчылык тормагына беренчеләрдән булып нигез салган Ирек Хамадишин һәм Раиф Муртазин моннан 7 ел элек Агролидер кооперативы төзеп, каз эшкәртүне җайга салып җибәргән иде. 2013 елда сафка баскан кошкырт сую һәм эшкәртү цехы тулы куәтенә эшли бүген. Без бәпкәләрне 20 көн үстереп, башка гына кооперативларына бирәбез. Алар безгә эш бәпкәнең берсен кире кайтаралар. Операция членнары койларда сезнең безнең районда гынамы, әллә күрше тирәләрдә дә бармы? Октанышта да бар, Мөслим районында, күпче Мөслим районында инде. Октанышта Бизәле районында бар, Бакалы районында менә башка ердә бар. Фермерлар каз итенең ассортиментын арттыруга аерым игътибар бирә. Аның туңдырылганын, исланганын һәм какланганын тәкъдим итәләр. Эш әйберләренә, каз маена да сорау зур бүген. Каз итенең хәләл булуын да әйтергә кирәк. Режем, бисмилля, гусей ради Аллаха. Работаю второй год уже. Нормально, ради Аллаха, нормально работать, альхамдулилля. Все нравится. Туй һәм никах мәҗлесләренең түренә менгәнче, искиткеч тәмле деликатес буларак табыннарга куелганчы, каклаган каз шактый озын юл үтә. Безнең казлар инде теге яксакта суела. Аннан бу парафиннардан иләргә үткәч бу якка керә. Монда кызлар ишен алалар, бу чистарталар инде казларны. Күнгә ничә шархат чистартасыз? Ну, среднем алганда 350ләр, наверное. 300-350. Казны каклау нечкәлекләрен оператор технолог Илнур Базарбаевтан да яхшырак белүче юктыр. Казасуда бер одна тотып, соңнан шупрак белән урап, һәм кыялар белән урап, бер 3 ай, 4 айга кадәр тотабыз. Кыш көне тузы алынган каз түшкәләрен сәгать ярымга 50 градус кайнарлыктагы мичкә тыгалар икән. Әлеге технология нигезендә какланган казларны түшкәсе белән дә кисәкләргә турап вакуумлы төргәкләрдә дә саталар. Тигез итеп кисергә тырышабыз инде, мотор, качественный булсын, чтоб нарезкаларыбыз. Һәм казны кайсы өлешләре алына? Бүтән җирдә алына. Менә шундый мотор итләрен тигез итеп кисергә тырышабыз. Мотор итеп тизәбез шуша итеп. Какланган каз белән кызыксынучылар да, аңа кызыгучылар да арткан бу көннәрдә. Агролидер кооперативын республика һәм Россия телеканаллары штурмлый. Мөслим казларының даны иракларга тарала димәк. Экологик чиста җирлектә үстерелгән һәм табигый азыклар белән симертелгән казларга сорау да артачак әле. Ул гына да түгел. Проектта катнашучылар федераль ярдәм һәм үсеш программасына керәчәк. Ә җиңүчеләргә продуктларын сатуны арттыру өчен ярдәм алу мөмкинлеге туачак. Әлфинур Дыңманова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.